Хайырлы көн Татарстан, хайырлы көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Бүген 12 апрель, душанбе. Мин Эльза Әхмәтҗанова һәм тапшырубызның иҗат төркеме шушы минутларда безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур көн, күтәренке кәеф теләп калабыз. Бүгенге көн тарихка нинди вакыйгалар белән кирип калган, шул турыда кыскача булыр. 60 ел элек 1961 елның 12 апрелендә тарихта беренче изге Рамазан ае башланып китә. Пәйгамбәрбез, әгәр дә кешеләр Рамазан аенда никадәр нигъмәтләр бар икәнен белсәләр, Рамазан аеның ел буе булуын теләрләр иде ди. Газета журнал битләрендә дә бу көннәрдә мөселман дөньясындагы мөһим вакыйгага багышлап басмалар чыга. Бу һәм башка хәбәрләр турында матбугат күзәтү рубрикасында Миңназым Сәфәров сөйләп китәр. Хайырлы көн, мөхтәрәм тамашачылар. Татар матбугатындагы гыйбрәтле, истә кала торган язмалар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Иртәгә мөселман дөньясы уразага керә. Бу изгайда адәм баласы ризык белән судан гына тыелып калмыйча, игелекле гамәлләр эшләргә дә ашыгырга тиеш. Менә шундый иң зур игелек эшләүче бер гаилә турында яза Атналык санында Шәһри Казан газетасы. Ике гаиләнең 8 баласын үзләренә сыендырып, бәхетле итә алган ул бәхетләр аларның күзләренә чыккан фотосурәттән дә күреп була. Лилия белән Җәмил Хәйруллиннар турында сыкланмыйча, күңелне кузгатмыйча күп булмый. Күпләрнең үз баласына да вакыты табылмаган бер вакытта әтияни дип әйтергә тилмергән сабыйларны бәхетле итү игелекнең иң улысы дип карарга кирәктер. Рамазан аенда барчабызның да күңелләре йомшарып, игелекле эшләргә тартылса иде. Бик Тукайыбызның туган көне якынлашканда без бер ынтылып, аның турында искә төшереп, шигырьләрен укып, асылыбызга кайтып алабыз. Безнең Мирас журналы да үзенең апрель санында Тукай турындагы язмаларга зур урын биргән. Казан артындагы тагын бер ылпат язучы Мөхәммәд Мәгдиевне биргән Гөберчак авылы тегүчеләренең Тукайга кием теккән тегү машинасы бүген дә текелдәп эшләп ята икән. Бу турыда барыбыз да белмәскә дә мөмкин. Ә менә шул ук Тукайыбызның бердән-бер сөйгәне саналган Зәйтүнә Мәүлүдова, язучы Атыйлар Расихның әнисе турында күп укып, күп ишетеп белсәк тә, аның кабере билгесез булган икән. Язучы Фатих Котлының заманының иң укымышлы, иң зыялы хатын-кызларыннан булган Зәйтүнә ханымның каберен эзләү тарихы турындагы язма кызыклы да, гыйбрәтле дә. Ә Шаян журналыбыз Шаян һаман да шаярта көлә. Ишеп торучы бәяләр янында хезмәт хакыбызның кечкенә булуыннан да, җанисәп алу якынлашудан да, ир белән хатын мөнәсәбәтләреннән дә көлә журнал. Һәм дөрес эшли. Бу тормышка шулай бер көлеп карамасаң, уйнап көлеп яшәргә насыйп итсен дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Исәнлектә күрешик. Туры эфирда хайырлы көн Татарстан тапшыру. Барыгызга да хайырлы матур көн теләп тапшыруыбызны дәвам итәбез. Татарстанның ат казанган җырчысы Алсу Абдулханова җырлар иҗат итүдән тыш продюсерда булып киткән икән ди. Бу турыда без аның үзеннән сорап белербез. Бүген у студиябызның кунагы. Хайырлы көн, исәнмез, кадерле кунакларыбыз. Хайырлы көннәр, исәнмесез. Алсу әле үзе генә дә түгел, безгә матур бер егет алып килгән. Кем бу, Алсу, таныштырып китегез? Бу безнең төркемебезнең солисты Рамазан исемле егетебез. Без инде Кара Урман төркеме Рамазанны иртәгә менә Рамазан ае башланып китә дип әйтәбез. Менә сез Рамазанны кунакка алып килгәнсез. Төркемегезнең исеме Кара Урман дип әйттегез. Сез якты, нурлы кешеләр ни өчен әзрәк кенә дә шомлы түгелме менә бу Кара Урман дигән исем? Нишләп кояшлы урман түгелме? Аны бөтен кеше сорый. Нишләп аның исеме, группаның исеме шундый? Кара Урман, беләсезме, ул безнең беренчедән Илһам Шакировның иң танылган җырларының берсе Кара Урман. Менә шуңа да мин нишләптер шундый исем кушырга булдым төркемгә. Һәм инде минем уйлавымча Кара Урман ул индидер шундый таинственный, серле, әйе, шуңа күрә. Менә бөтен кеше сорый, нишләп Кара Урман дип. Аны просто гөлләр генә дип атасаң, име берсе дә сорамас иде, нишләп гөлләр дип. Ә монда күп сораулар туа. Сез аны алдан күреп шулай юри куркансыздыр әле. Күбрәк инде менә шушы хөрмәттән Илһам абый Шакировның репертуарына. Кызык, әйе. Танышып китүегез ничек булды, Рамазан? Сез Алсу белән таныштыгызмы? Алсу сезнең белән таныштымы? Алсу кастинг үткәрде Кара Урман төркеменә. Мин катнаштым, үттем. Менә инде хәзер иҗат итәбез, клип төшердек, җырлар яздырабыз. Бу арада Уфага барабыз. Алла бирсә, алла бирсә. Без инде кунакка чакырдылар, шунда чыгышыбызны эшлибез, ясыйбыз дип уйлыйм. Инде шул зур телеканалның туган көне була. Анда Уфада. Ни өчен әзрәк кенә иҗат юлыгызның үзгәртергә булдыгыз? Ни өчен җырларда гына
туктап калмадыгыз? Ни өчен группа җыеп аңа продюсерлык итәргә ниятләдегез? Бу бит инде үзгәртү дигән сүз түгел, чөнки шулай ук җырлар яздырабыз, клип. Мин үземнең иҗатыма яңа сулыш кертергә булдым. Бу күптәннән минем хыялым иде. Менә шундый заманча бер төркем оештырырга. Без бит инде менә татарча гына түгел, рус, инглиз телендә җырлыйбыз һәм инде күбрәк биебез дә, бииләр минем кызлар егетләр дип әйтик. Шуңа күрә репертуарны ничектер киңәйтергә уйладым. Аннан соң беләсезме, менә бик күп сораулар туа. Инде мин үземә бер имидж инде Булдыргансыз. булача үзем Казанга килгәч, шулай ук рус һәм чит ил телләрендә җырлыйдым. Шулай бит. Әмма дә ләкин ничектер инде менә татар тамашачына ул хуш килми менә башка телләрдә җырлау. Бик кабул итми тамашачы. Чөнки безнең телевидениедә дә инде күбрәк без бит инде татарча җырлыйбыз. Шуңа күрә ул хыялым минем ничектер хыял булып калды. Шуңа карамастан әлбәттә инде башка җирләрдә без җырлыйбыз, русчада, башка телләрдә дә. Әмма дә ләкин менә ничектер бүгенге заманда шул бер тар юлдан гына барасы килми. Күбрәк үзең өстендә эшлисе килә, нидер шушы границаларны киңәйтәсе килә дип әйтик инде. Һәм менә шундый яшь егетләр, кызлар миңа илһам бирәләр. Мин алар белән бергә репертуар туплап, сайлап, менә шушы җырлар өстендә эксперимент эшләргә мөмкинлек бирә инде менә шушы иҗат. Монда димәк башкару жанрларда төрле булачак дигән сүзме? Әлбәттә, инде күбрәк әлбәттә татар халык җырлары да була, яңа интерпретациядә инде заманча име. Һәм инде минем әйтүемчә эстрада җырлары без инде берничә җырларны яздырдык һәм инде яңа клипларда төшердек. Икенче клип төшерәбез бүгенге көндә. Һәм инде менә беренчесе эфирда күренде, икенче клипыбыз безнең әле менә пешеп кенә килә дип әйтик. Бу беренче клип күренде дигән бу сезнең Казанга багышланган клип турында сүз бара. Әйе. Моның тарихы да кызыклы бит. Сез монда үзегез генә дә түгел, дөнья уйлап сибелгән татарларны да бергә монда кушып җибәргәнсез. Бу тарихы ничек булды? Моңа сәбәп булды инде әлбәттә безнең менә кызганычка каршы шушы карантинда утырулар, чөнки шушы нохшар әйбер башланганда дип әйтик, без барыбыз да яз көннәрендә башланды, узган елны. Һәм ул вакытта безнең сабантуйлар башланадыр. Инде үзем ничә еллар филармониядә солистка булып эшләгәнгә, конгресс белән бергә эшләгәнгә инде бик күп чит илләрдә сабантуйлар белән йөрергә туры килде. Аллага шөкер, бер мин санаган идем 15-16 ил булып чыкты мин. Һәм инде ул бәхет, чөнки башка илдә яшәүче безнең милләттәшләребез белән, татарлар белән очрашып, танышып, матур гына бәйрәмнәрне үткәреп кайтадыр. Шундый мөмкинлек бар иде. Бүгенге көндә инде әлбәттә без шушы яктан инде бераз ограничены дип әйтик. Шулай бит. Һәм инде менә шушы илләрдә булып, сабантуйларны үткәреп, дуслашып кайткан кешеләр белән ниндидер тансык булып, сагынып, карантинда утырганда берничә флешмоб оештырырга уйладым. Берсе аның айрылмагыз дигән җырга без флешмоб дөнья татарлары белән эшләдек һәм безнең танылган артистлар белән. Икенчесе туган илем Татарстан, ул инде безнең Татарстанга 100 еллыгына багышланган иде. Өченче минем шундый иҗат җимешем дип әйтик инде анысы клип. Шушы профессиональ дәрәҗәсендә ясалган клип, Казанга, минем яраткан Казаныма багышланган. Ул җырны без бергә иҗат иттек Рамис Әймәт белән, ул сүзләрен язды. Мин русчасын тәрҗемә иттем һәм көен яздым. Менә шушы Казан дигән җырга инде без дөнья татарлары белән, бүтән безнең төбәкләрдә яшәүче татарлар белән, анда инде Австралия, Вена, Англия катнашты, башка Берлин, Чехия һәм дә инде әлбәттә минем төркемдәге кызлар егетләр Рамазан һәм Алина, ике солистыбыз катнаштылар. Менә Казан дип исемләнгән клипны без шулай итеп төшердек. Карантинда без бик актив булдык. Вакыт булды. Төркемегездә ничә кеше бар? Төркемебездә безнең 4 кеше, яшьләр, 2 кыз, 2 егет. Инде Алина белән Рамазан алар төп солистлар җырлыйлар. Эльвина белән Тимур безнең хореографик ягыннан көчлерәк, һәм инде алар шулай ук җырлыйлар. Алар бек-вокалда. Менә шундый талантлы егетләрне, кызларны табырга бүгенге көндә җиңел түгел, чөнки талантлар әлбәттә бик күп яшьләр хәзер талантлылар. Әмма дә ләкин җырласын да, биесен дә дип әйтик.
Төрле яктан да Һәм инде үзен профессиональ яктан да тотсын, чөнки алар теге бала чагаларда түгел, инде сформированный личности дип әйтик. Шуңа күрә җиңел түгел табырга, тапкач инде эшләргә әлбәттә күңелле. Әйе. Алсу әйтеп киттегез, минем яшьләрем, бу минем төркемем, мине илһамландыра дидегез. Менә Рамазаннан сорамакчы булам. Алсу Абелханова белән эшләүләре авырмы сезгә, җиңелме? Чөнки без аны беләбез, ул үтә дә таләпчән шәхес, җырчы безнең. Юк, авыр түгел, бик җиңел, шат көлеп, бик Позитив настрой белән шулай күтәренке кәефләрдә. Эльза, без җыелышабыз башта име репетицияга. Башта ярты сәгать көләбез. Бер ничек тә без башлый алмыйбыз, көләбез. Аннан әйтәм, туктагыз, инде монда авыртып бетәптен мышцалар. Шуннан Бу беләсезме, әйе психологик яктан да сез бер-берегезгә бик тә тәңгәл килгәнсез дигәнне аңлата. Мин сезгә бар тик уңышлар гына теләп калам. Бүгенге көнегезне безнең белән шушылай килеп башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт. Ә инде тамашачыларыбызга әйдәгез әле менә бу алдан әйтеп киткән, күп сөйләгән матур клипны да тәкъдим итик. Алар да таң бер кат шуны карап китсеннәр. Рәхмәт. Мин Эльза Әхмәтҗанова сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз. Һәр көнегезне бар тик матур уй-фикерләрдән генә башлагыз. Қазаным иделім, талпана көңілім, жыр болып ераққа. Қайларда ерсем де, ғөмірлер сүрсем де, яшисің әр шақ еректе. Sen haşa kayas Kazan, kazan Yangırasın moğlu azan Sen eytirsin məngri yaz Köyün bulsun haşa kayas Казань, сменяются века, звучит азан издалека. Ты тайнами полна, и волжская волна бурлит в тебе все времена. Казань, Казань, цвети, вой моя. В моей душе ты навсегда.
bulsun her şak ayaz. Kazan, kazan, yangırasın nurlu azan. Sen eydirsin məngəli yaz. Köyün bulsun her şak